Кыямәт көнгә кадәр безнең белән бик көчле сугыш алып бара торган шайтан турында. Менә шайтан җәмәгать, аның һәм аның гаскәренең ял дигән көне юк. Аның обед дигән вакыты юк. Ул 24 сәгать буе безнең өстендә эшли. Ул да һәм аның дуслары, аның гаскәрләре. Ул беркайчан да туктамый. Үзенең начар эшеннән ул беркайчан да туктамый. Шайтан, менә әгәр дә үзебезне генә карасак, менә мәчеткә килдек, Аллаһка шөкер, намазга. Менә шайтан, менә әгәр дә бөтен якны карап булмый шайтанның эшләгән эшләрен, әмма намазны гына алсак, үзебезне чагыштырсак, менә шайтан намаз вакыты җиткәч, сәгать 12 мәсәлән, мисал итеп китерәм. Әдәм баласы намаз укырга җыенгач, шайтан тиз арада килеп җитә дә һәм безнең колакка вәсвәсә кыла. Әле ашыкма, әле вакыт бар, әле 4-тә генә икенде керә бит әле. Бар эшеңне эшләп бетер, бакчаны казып бетер, бәрәңгене кертеп бетер. Әле 4 сәгать алда бар, рәхәтләнеп, бирелеп укырсың аннары. Шуны тыңлагач инде әдәм баласы ярар, дөрестән дә әле вакыт бар, 4 сәгать эчендә бер нәрсә булмас. Аннары сәгатькә караса уже 5-нче китте һәм икенде вакыты керде. Шайтан үзенең эшен эшләде. 1-0 дип әйтсәм була. Әгәр дә кеше шунда бирелмәсә, тәһарәтен алса тиешенчә, намазга керсә, намазга басса, шайтан сразу монда килеп җитә. Кеше уңга, сулга карый башлый. Кем янымда басып тора, кем керде микән артта, чәйникне сүндердем микән, юк микән. Тәһарәтем дә юк бит әле, тәһарәттә аякны җуарга онытканмын, башка бер башымны мәсих кылмаганмын. Һәм башка менә шундый шайтан һәр вакыт эшли дә, кем кешенең намазы сәлам бирә дә ул уже аңламый нәрсә укыганын. Үзенең эшен эшләде, җиңде, әгәр дә җиңмәсә, шайтан үзенең эшен барыбер дәвам итә. Намазга кеше басты, тәһарәтләнде, Аллаһка шөкер, уй фикерләре Аллаһ Тәгалә хак турында, әмма шуның белән шайтан калдырмый безне. Ул кешене ашыктыра намаз укырга, тизрәк укы. Тизрәк тегене эшлисе бар. Һәм кеше шуңа бирелеп, әтәч шикелле укый башлый, тиз генә. Әгәр дә ялгыз укыса, әгәр дә җәмәгать белән укыса инде, монда ничек шайтан безне алдаштырырга мөмкин? Ул имамнан алдан хәрәкәтләр эшли башлый. Тиз генә рукугка бара, имам әле сәҗдәдә башын күтәрмәде, ул уже башын күтәрә, сәҗдәгә китә, тиз генә менә шулай имамнан алдан хәрәкәтләр эшли. Шайтан үзенең эшен эшләде шунда да. Менә әгәр дә намазны гына мисал итеп китердек, менә шунда бөтен шайтанның инде бу керткән өлеше инде. Монда теге җикыда килә кая вакытта, бу инде ахыргы нәрсә, шайтан инде бөтен яктан кешегә вәсвәсә кылгач, бер нәрсә булышмагач, борынга эреп җибәрә, безне җикып килә башлый, авыз ачыла, шул вакытта авызны без менә булай эшләмәсәк инде, капламасак, япмасак инде, шайтан шунда кереп инде вәсвәсә кыла башлый. Бу әле бер намаз гына мисал итеп китердек. Безнең нихәтле гыйбадәтләр бар. Матди гыйбадәт, садака, закат, ураза вакытында күпме шайтан хәтта уразада явыз шайтаннар багланган булса да, барбыр бер ел эчендә кылган гынах аркасында безнең барбыр ул мәсьәләләр дәвам ителә инде. Нәрсә әйтәсем килә, шайтан бер кайчан да туктамый. Аның туктаган сәгатьләре юк. Без генә намаз укыгач, без генә ураза тоткач, үзебезнең гамәлләребездән кай вакыт туктыйбыз һәм онытабыз. Һәм без менә шушы гамәлдән туктагач, без кызганычка каршы игътибар итмибез. Бу дөньяда безнең бөтен көч-куәт, бөтен игътибарыбыз кыямәт көнендә алар безгә кирәкмәгән, кыямәт көнендә безгә ярдәм күрсәтә алмаган кешеләргә, затларга, әйберләргә кешебезне куябыз. Кыямәт көнендә ул әйберләр безгә бер нинди дә ярдәм итмәячәк. Кыямәт көне нәрсә ул? Җәмәгать, хисап көне. Хисап көнен бер нинди дә бик күп миллион сум акчага төшерелгән кинода да чынбарлыкта кыямәт көнен ул күрсәтмәячәк барыбер. Кеше үзенең төшендә дә кыямәт көнен күз алдына китерә алмый.
нинди генә начар төш күрмәсә дә, уянып китсә дә, тиргә батып, кыямәт көне андый да булмый. Тагын да авыррак, тагын да куркынычрак булачак кыямәт көнендә. Аның турында укыганыбыз бар, кыямәт көне җиткәч, менә шундый сабый балалар, кара чәчле, мәсәлән, ак чәчле, ул куркудан балаларның чәчләре агарачак. Йөкле хатын кыз булса, аның баласы төшә. Бик зур фетнә булыр, бик зур шундый кеше тегендә монда җигерер. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә безне кабердән инде торгызгач, безнең өстебездә менә шундый киемнәр дә булмас. Ялан. Ират басып торса, сул якта ялан хатын-кыз, уң якта ялан хатын-кыз, артта, алда бер талпада менә шулай без җыелышып басып торсак, без үзебезнең янымызда ялан килеш басып торган хатын-кызларга да игътибар итмәячәкбез. До того кеше куркуга батыр. Нәрсә эшләрбез микән? Хәтта Аллаһым мине тизрәк җәһәннәмгә ат дип тә теләүчеләр дә булыр. Тизрәк бу кыямәт көне бетсә иде ди. Тизрәк бу кыямәт көне бетсә иде. Һәм кояш, хәзерге вакытта инде кояш 30-35 градуска кыздыра, кыямәт көнендә кояш бик нык якын булыр кешенең башына дип әйтергә инде. Тирләп, тиргә батып, шушы тир җир астына 70 терсәккә сеңеп, җир уже үзенә сеңдермичә, кешенең колагына кадәр тир бата дип дигән риваятлар бар. Бик шундый менә куркыныч нәрсәләр булачак инде. Һәм ахырда кеше үзенең бу дөньяда якын туган хатын, үзенең туганнарыннан, хатыннан, баласыннан бөтенләй качар. Кит моннан, мин сиңа берничек тә ярдәм итә алмыйм. Менә шуның турында сүз әйтәсем килгән инде. Бер кая да качып булмас кыямәт көне, фақат Аллаһның рәхмәт күләгәсе астында гына урын булачак. Аллаһның рәхмәт күләгәсе астында гына. Менә шундый кыямәт көнен кыскача гына бер ничек булыр. Һәм менә шул якында булган безнең якын дуслар, безнең туганнар, безнең балалар, менә кай вакытта бу дөньяда яшәгәндә безнең төрле дуслар була, төрле туганнар була. Кай вакытта шундый туганнар була, алар безне диннән, намаздан җырагайта торган туганнар була. Барма, җөрмә, укыма, барма анда, җөрмә анда. Хәтта шундый дуслар була, наоборот, мәчеткә чакырганчы ул сине аракы ишәргә чакыра. Әйдә, әзрәк күңел ач, әзрәк ял ит. Болай да аргансың, тегесе монысы. Менә шундый дуслар артыннан да ияргән кешеләр була. Шундый туганнарны тыңлаган кешеләр була. Менә кыямәт көнендә Алла Субханаху ва Тәгалә әйтә, шуларның чакыруын ишетеп, тыңлап, аларның артыннан барган кешеләр нәрсә әйтерләр, мөселманнар? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Фуркан сүрәсендә: "Лaqad adallani an zikr iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula." Аллаһ Тәгалә әйтә, Фуркан сүрәсе 29-нчы аят. Юлдан яздыручы иптәшләр, монда туганнар да керә, юлдан яздыручы иптәшләр, туганнар, ярдәмгә мохтаҗ вакытта нишләрләр? Алар сине ташлап китәрләр. Иң кирәкле вакытта, кыямәт көнендә иң кирәкле вакыт, алар сине ташлап китәчәкләр. Бөтенесе, туганнар, дуслар, якын кешеләр. Кыямәт көнендә бөек пәйгамбәрләр дә, Адәм алейхиссалам, Нух пәйгамбәр, Ибраһим пәйгамбәр, бөтенесе дә бөек шундый пәйгамбәрләр дә, алар үзләре турында гына кайгырып ятачаклар. Кайгырып йөрер кеше. Һәрбер кеше үзенең мәшәкатендә булыр. Һәм менә бу дөньяда безгә дус булган кешеләр, алар кыямәт көндә безгә дус булмаячаклар. Бу дөньяда без 30-шар, 20-шәр ел дус, семья дусы дип әйтәбез аларның кай вакытта. Алар безгә булышалар, ярдәм итәләр. Ну кыямәт көндә алар безгә сәлам да әйтмәсләр. Хәтта безнең балалар да бу дөньяда кай вакытта ата-ана үзенең үстергән, ашаткан, киендергән үзенең баласыннан рәхмәт тә ишетмәй. Бик нык борчыла. Нишләп минем кызым шулай эшләде? Нишләп минем улым шулай миңа мәрхәмәтлелек күрсәтмиләр кай вакытта балалар? Һәм ата-ана аларны аңласам була, алар бик нык борчылалар. Күпме көч, күпме кодрәт
күпме көч, күпме ярдәм, күпме вакыт шушы баланы тәрбияләргә узды. Ә сиңа бала, мәсәлән, син авыргач, син яныңа да килми һәм шалтыратмый. Менә кыямәт көнендә, җәмәгать, Алла Субханаһу ва Тәгалә гынахка пычранган һәм гынахлы булган мөселманнарны, кешеләрне аларга әйткәч, синең урының җәһәннәм булыр. Син хәзер җәһәннәмгә керәсең, чөнки синең гынахларың бар. Шушы җәһәннәмдә кеше берәр ничә вакыт чистарынгач дип әйтергә була. Ул вакытта инде чистаргач Аллаһ та җәннәткә кертә. Аллаһ язмасын. Безгә барчабызга да турыдан-туры хисапсыз җәннәткә эләгергә язса иде. Ләкин барыбер шундый хәлдә булса, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кешегә менә шундый приговор шикелле, все, синең юлың хәзер җәһәннәм булыр. Кешегә судья әйбер ни биргән шикелле, кыямәт көндә дә син баскан килеш шуны ишеткәннән соң адәм баласының акылы китә башлый. Һәм бу вакытта адәм баласының бит инде әлбәттә анда керәсе килмәй. Кемнең керәсе килә анда? Адәм баласы ничектер булса да кытылырга тели хәзер. Бу дөньяда кытылырга була җәзадан, акча түләп тегесе белән сөйләшеп. Кыямәт көнендә менә шундый приговор ишеткәч, адәм баласы нәрсә эшләргә белмичә, ул нәрсә эшли башлый дип уйлыйсыз. Аның акчасы юк. Аның тугансын карамый. Дөньяда яшәгәндә булышкан, бергә укыган, бергә эшләгән ярдәмчесе, бергә эшләгән дусы ул аңа ярдәм итмәячәк, ул нәрсә эшләр дип уйлыйсыз. Аның бөтен бер ходы юк. Аңа уже әйттеләр, син җәһәннәмдә булачаксың дип. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы сорауга инде ул үзе җавап бирә Аллаһ Тәгалә. Бу җавап җәмәгать Мәгарич сүрәсенең 11-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бундый хәлгә җиткәч кеше Адәм баласы әйтер, бисмиллаһир-рахманир-рахим, лау яфтади мин азаби яума изин бибани. Ул көнне ди, ягъни кыямәт көнне. Кеше зур борчуга төшкәч, кыямәт көне әлбәттә ул бик зур борчулы булачак. Ул көннең газабыннан кытылу өчен, ягъни кыямәт көненең газабыннан кытылу өчен кеше нәрсә эшләр дип уйлыйсыз? Үзенең улларын фидия итеп бирә алуын теләр иде. Аңладыңызмы? Ата кеше әйтер, менә минем малаймны алыгыз. Минем кызымны алыгыз, но җәһәннәмгә мине атмагыз. Ягъни бу дөньяда тәрбияләп, яратып үстергән балаларын да кыямәт көненең авырлыгын, менә шушы җәһәннәмгә эләгәсен ди икәнен белеп, шушы баланы да кеше алыгыз дип әйтәчәк. Лишь бы мине җәһәннәмгә ташламагыз. Менә уйлап карагыз, бу дөньяда без баланы ничек яратабыз? Үзебезнең бала өчен без кай вакытта үләргә дә әзер бит. Әгәр дә аңа начар сүз әйтсәләр урамда, әгәр дә аңа мәктәптә укытучы дөрес карамаса, әнисе салы шалтырата. Нишләп минем малаема шулай әйттең? Нишләп минем кызымны шулай икеле куйдың дип? Нишләп минем тегесе монысы? Ата-ана кеше үзенең баласы өчен үлә ул бу дөньяда. Кыямәт көнендә менә шулай әйтәчәк. Алып китегез минем малны, алыгыз баланы. Анар әйтер, алыгыз минем хатынны. Җәһәннәмгә генә атмагыз. Хатынны ират әйтәчәк. Алыгыз минем хатынны. Бу дөньяда күпме акча түккән ул хатынга, күпме бүләкләр алган, күпме тегесе монысы, күпме ашаткан кафеларга, тегесе монысы кыямәт көнендә менә шулай. Но хатынны биреп тә, баланы биреп тә, нәселне биреп тә бер ничектә кытылып булмаячак. Ләкин монда игътибарыгызны нәрсәгә юнәлтәсем килә, җәмәгать. Бу дөньяда кирәкле, әһәмиятле әйберләр бар. Ул безнең гамәлләр. Ул безнең киләчәктә, ахирәттә безгә кирәк булган әйберләр. Ул безнең гамәл. Безне җирләгәч, туганнар да кайтып китә, дуслар да кайтып китә. Кабердә кала безнең гамәл генә бетте, бетән анда безнең бернинди ярдәмче дә булмас. Әйе, туган җипләрне сакларга кирәк, ул сынау. Әйе, хатыннарны, балаларны ашатырга, киендергә кирәк, анысы бер сүзсез, ләкин безгә күбрәк киләчәк үзебезнең гамәл турында һәм безгә кирәкле әйберләр турында уйларга кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә барчабызга да тәүфик һәм һидаят бирсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә
безнең балаларыбызны ислам динендә үстерергә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә иде. Безгә турыдан-туры җәннәткә эләгергә Аллаһым насыйп әйләсәң иде. Гөнаһлар кылмыйча, менә шундый кирәкле, ахирәттә кирәкле гамәлләр белән үзебезнең гамәл дәфтәрләребезне тутырсак иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء